Татарстан Яңгасыр каналда турыдан-тур эфирда таяны нуктасы тапшыруы. Хәерле кич, исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны сез безгә төймәләр аша җиткерә аласыз. Кызылга басып килешмәүгезне, яшелгә басып килешүгезне, ак битарафлык, нейтралитет билгесе белән бирегә битараф булмаган кешеләр җыелган һәм бүгенге җыелуыбызның сәбәбе төп темабызда республикабызның мәгариф һәм фән министры Энгель Фәттахов күчмә утырышта билингваль, ягъни ике телле укытучылар әзерләү буенча Казан федераль университетына кискен тәнкыйть белдерде. Әнвәр абый, бу сезнең бакчага таш түгелме? Энгель Фәттаховны без бик нык хөрмәт итәбез. Аның алдына мәгариф һәм фән министры буларак республикабыз президенты, хөкүмәте бик зур бурычлар йөкли. Һәм әлбәттә, бу бурычларны гамәлгә куюда шактый гына проблемалар, кыенлыклар килеп чыга. Һәм шуларның иң беренчесе әлбәттә педагогик кадрлар әзерләү. Ләкин мин шуны әйтәсем килә. Казан федераль университеты бүгенге көндә укытучы кадрлар әзерләү буенча үз алдына куелган мәсьәләләрнең бурычларны тулысынча хәл итә. Тулысынча хәл иткәч, ни өчен соң әлеге шушы проблема күтәрелә? Менә шушы проблема күтәрелгәнгә күрә, мин иң беренче чиратта, мин моны ачыклап китәрмен, мин менә безнең бүгенге тапшыруда катнашкан Татарстан Дәүләт Советы депутаты Ирек әфәндегә мөрәҗәгать иттем. Ни өчен соң Татарстанда телләр турындагы канун үтәлми? Иң беренче сәбәпне шуннан эзләргә кирәк. Монда сүз федераль университетта укытучы кадрлар әзерләүнең начар булуы турында түгел, бәлки республикада бүгенге көндә телләр турындагы закон үтәлми. Ничек үтәлми? Койсылышында дип сез әйтәсез? Тулайым үтәлми. Телләр турындагы закон үтәлми. Әлбәттә, монда инде туп безнең якка таба китте дип әйтергә мөмкин. Һәм бу бәлки кызганыч хәлдер дә. Чөнки монда кем гаепле дип эзләп, әгәр дә бер өлеше монда бары тик университет кына гаепле дисә, икенче өлеше бары тик дәүләт советы гына гаепле дисә, җәмгыять бит бер, халык бер. Шуңа күрә менә проблема да бер. Шуңа күрә җаваплылык барыбыз өстендә. Без Канагат. Шуннан да Дәүләт Советында да безнең менә мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитетында да һәрбер җыелыш менә шундый кискен рәвештә узмый, мәсьәләләр кискен итеп куелмый. Һәм гомумән алганда ачыктан-ачык сөйләшү ул инде проблеманың чишелешенә бер адым бит. Бу яхшы фал булды, чөнки кирәк иде. Монда ике нәрсә борчу тудыра. Беренчесе әлбәттә менә бу кара-каршы тору. Шуннан да университетка да уйланырлык әйберләр бардыр. Әлбәттә бар. Чөнки татар җәмәгатьчелеге 1, фәнни җәмәгатьчелек 2, депутатлар 3, мәгариф министры 4, бер үк төрле позициядә тора икән. Димәк, я аңлату җитми инде. Университет әйтә, барсында дөрес эшлибез. Бер-береңне ишетү мөһим. Менә монда билгеле хәзер барысы да гаепле башлады университетны. 2013 елда татар төркеменә кабул итү туктатылды. Без шунда ук мөрәҗәгать иттек ректоратка. Алар мәсьәлә чыктылар министерствога, Россиягә, чөнки ул федераль университет. Һәм нәрсә булды? Әйттеләр, бу сезнең үзегезнең эшегез, акчагыз булса ашыгыз диделәр. Без шунда ук мөрәҗәгать 2013 елны Татарстан мәгариф министрлыгына. Нәрсә безнең хатка килде җавап. Бу сезнең үзегез тәзәйсә яшәгән шикелле. 13 елдан соң без инде мөрәҗәгать иткән ел калмады диярлек. Ләкин без һаманда шул урында. Нәрсә, алар мага юкатканнармыни? Аралары 300 метр. Онда бит инде телләр турындагы законга мин белгәнчә фәлән миллиард акча бүлеп бирелгән. Шул акчаның кирәк иде 0,12% биргән университетка безнең татар төркеме яшәсен өчен. Хәзер безнең бар 3-нче, 4-нче, 5-нче акчасы җитми дисез инде сез. Университетның акча җитми түгел. Әгәр дә университет федераль акчаны бирсә, татарча укытуга, ул законны бузган булып саналачак. Менә монда шуны нәрсә. Шул ук ректор имзасында да бирелде министрлыкка ничә тапкыр таләп. Зинхар безгә менә шушындый бирегез, менә шушындый урыннар дигән фикерегезне аңладык. Бераз гына аңлашылмаучы килеп чыгарган ки, мен монда ачыклык кертеп китәргә тиешмен. Чөнки Казан федераль университетында укытучы кадрлар әзерләү буенча төп үзәк һәм кафедра белән мин җитәкчелек итәм. Укытучы кадрларга ихтияҗны һәм КФУга бирелә торган бюджет урыннан кем билгели? Бу урыннарны билгели Россия Федерациясының мәгариф һәм фән министрлыгы.
Ул бюджет урыннарын шушы укытучы һөнәрен сайлауга ничек бирә? Әлбәттә, беренче чиратта Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгы, Татарстан Республикасының министрлар кабинетының мөрәҗәгате заявкасы буенча. Мин бу мәсьәлә буенча берничә тапкыр министрлык җитәкчеләренә, министрлык кабинеты җитәкчеләренә, хәлбуки бәлки минем кайбер вәкаләтләрем җитеп тә бетми торгандыр. Шуңа карамастан аңлатма белән берничә тапкыр мөрәҗәгать иттем. Әгәр безнең республика хөкүмәте һәм министрлыгыбыз турыдан-туры Россия фән һәм мәгариф министрлыгы белән элемтә урнаштырып, шушы конкрет бюджет урыннарын алмый икән, әлбәттә бу проблема калачак. Бу бик җиңел хәл ителә. Әгәр безнең министр, безнең якташыбыз... Юк, мин әйтеп бетермәм. Сезне тыңладык. Беренчедән, педагог университетларны федераль университетка кушу ялгыш булды. Тамырдан, баштан ук ялгыш булды. Моңа каршы чыгышлар күп булды. Уйламыш җитәкчеләр шуңар бардылар һәм хәзер аның нәтиҗәләре инде күренә, тискәре нәтиҗәләре. Беренчедән. Икенчедән, сез монда Әнвәр әфәнде тәкъдим итәсез, ниндидер өстәмә акчалар кертергә Татарстан ягыннан. Татарстан халкы налог түләми федераль бюджетка. Безнең акча инде кергән, ел саен бездән 7 миллиард сум кайырып алына Мәскәү тарафыннан. Без шул акчага без үзебезнең балаларны укыта алмыйбыз татарча. Һәм татар укытучылары хәзер ялмыйбызмы? Һәм мәсьәләнең икенче ягы, менә гомер бакый безгә татар теле һәм шушы юнәлештәге укытучыларны 3 вуз әзерләде. Университет үзе, Алабуга, педагогия институты 2 һәм Алабуга 3. Хәзер булар өчесе дә булар хәзер өчесе дә бер мәйданда. Ул мәйдан КФУ дип атала. Һәм ул мәйдан әйтә, безгә Мәскәү кушмаса, без бер нәрсә дә әзерләмибез. Без әйтәләр, без бөтен йомырканы бер кәрзингә тутырдык. Бу кәрзиндә хәзер бу эш алып барылмый. Һәм без университетка карыйбыз. Университет безгә карый. Һәм бер-беребезне аңламыйбыз. Монда беренче проблема сөйләшү булмау. Без бит инде сөйләшергә тиеш. Сөйләшү менә башланды хәзер. Сөйләшү башланды. Монда шәхесләргә күчүгә дә китеп бармасын иде. Сырдашы булсам да, мин мәсьәләнең булай куелышына риза түгел. Ни өчен телләр турында закон үтәлми дип бу сорау бар, ләкин ул риторик сорау. Менә әз генә хәзер башланды. Закон чыгару хакимияте бар, башкарма хакимият бар, аппарат бар, муниципаль органнар бар, укытучылар бар, мәктәп директорлары, ата-аналар бар. Кайсына менә шулай гомумән әйтәбез дә, һаваны җылытабыз да, бернинди җавапсыз торып кала. Ну, монда конкрет менә шушы мәсьәлә бар. Имеш, шушы төгәл фәннәрне татар телендә җиткерү буенча безнең төп сөйләшү белән шуңа бәйле. Ничек сез уйлыйсыз, татар телен киңәюенә киртә була аламы? Менә русча укыту. Без Татарстанда билингвал республика дип игълан иттек. Ике телле дәүләт. Ләкин безнең билингвал белем бирүне аңлаган кеше бармы? 100% булмаса 95 саны ничего техник фәннәрне укытырга татарча. Сәбәп нәрсәдә? Ничек уйлыйсыз? Бу еге белән бәйле түгелме, Римзил абый? Хөрмәтле кешеләрдә математиканы, географияны татарча укытырасы юк дип саныйлар. Алай дип санамыйлар, Римзил абый. Санауда гына түгел. Әгәр дә балалар татар телендә бердәм дәүләт имтиханнарын бирә алмый икән, әлбәттә авыл балаларда русча укырга тырыша. Чөнки аларга яхшы имтиханнарны яхшы бирергә кирәк һәм укучылар да, әти-әниләр дә җәмәгатьчелеккә Әлегенә Әнвәр әйтте, Әтнә районында татарча быдый кабул иткәннәр, берничә дистә ярым бала гына табылган. Беркем дә теләми. Хәзер балалар, хәзер һәм өлкәннәр дә ни татарча, ни урысча, ни латынча, ни кириллча хәрефтә укучылар кирәк. Гомумән укырга Ничек теләми? Әтнә районында гына түгел, гомумән бердәм дәүләт имтиханы эксперименталь рәвештә иң беренче чиратта Россиянең 7 төбәгендә. Шул исәптән беренче чиратта Татарстанда башланды. Һәм 8 ел дәвамында безнең министрлык 2 телдә алып барды. Бөтен тест биремнәре. Министрлыкмы, КФУмы? Син кайсысы? Федераль университет. Казан федераль университетының кафедра мөдире. Һәм күп еллык стажы булган педагог. Һәм менә шушы бердәм дәүләт имтиханнарын оештыру вакытында безнең җирле органнарның тиешле дәрәҗәдә эшләмәү аркасында ата-аналар һәм балалар бердәм дәүләт имтиханын татарча бирүдән баш тарттылар. Менә Әтнә районы буенча мәсәлән, математика фәненнән 4 заявка бирелә иде, физикадан 3 заявка бирелә иде, гомумән теләмәделәр. Һәм шуннан соң безнең министрлык моннан бик күп зыян күрде. Шушы бердәм дәүләт имтиханнарын оештыру буенча бөтен нәрсә эшләнелә.
Шығымнар қойыла, Әнишік олар тілемей. Менә мин татарша оқығанмын екен, миңа әлбәттә, я булмаса мин русча оқып, инглиз тілінде әгәрдә егә бергә кирәк икән, әйтик, менә күз алдына китерик. Әлбәттә, ул миңа кыенрак булачак. Ни өчен соң алар рус телен сайлар? Татар балалары рус телен сайлады булып чыгамы? Үз вакытында Совет чорында үскән кеше менә ике телдә уку барадыр, я. Кергән вакытта югары уку йортына ике телдә экзамен кабул итәләр, я. Шуның мөмкинлек бар иде. Әгәр дә безнең бердә дәүләт экзамены бер генә телдә булган икән, беренчедән бу үзе дә ялгыш. Әмма бит өстәмә механизмнар ясарга була. Ни өчен, мәсәлән, ике телдә кабул итмәскә бердәм дәүләт экзаменнарында? Аны бит шулай итеп куярга була, но моның өчен федераль канунны үзгәртергә кирәк. Аның өчен безнең сәясәтчеләр хәрәкәт итәргә тиешләр. Без бит карап утырырга тиеш түгел, Мәскәүгә бугына ошый икән дип. Халыкка кирәгендә эшләргә кирәк. Менә билгеле, менә без хәзер сөйләп глобаль проблема турында. Законны үзгәртергә кирәк, тегеләйтергә кирәк. Бу кайчан була әле? Мин практик. Менә минем калды 3 курсым. Юк бүтән. Әгәр законны үзгәртергә карагыз, 3 дәүләт программасы тел буенча кабул ителде. 3 дәүләт программасы милләт буенча бар. Акчалар китә, һәм бик күп институтлар һәм урта мәктәпләр бар. Ни өчен ул үтәлми һәм кем аны үтәми? Менә шул турында. Димәк, ничек булып чыга? Башта әйтәбез кичкенә адымнар белән дигәндә сүз бар әме. Беренчедән бердәм дәүләт имтиханын, так, татарча укыганнар начар бия дигән сүз дөрес түгел. Шундый статистика бар. Аны мәгълүм министрлыгында миңа әйттеләр дә, бердәм дәүләт имтихан татар мәктәпләреннән татарча укыганнар. Рус теленнән дә математиканы яхшырак бирделәр. Сорадым, конкрет цифрлар әйтмәделәр. Серле әйттеләр. Беренчедән химия формулаларының, математика формулаларының теле юк. Менә кем ахмак, нодан, ул нодан любой телдә. Икенчедән, монда икенче сорау барлыкка килә, Римзил абый. Монда бит әгәр дә безнең фәндә татар теле китсә, ул безнең кухня теле генә булып калачакмы? Әлеге сорауга без җавапны рекламадан соң ишетербез. Бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында турыдан-туры эфирда таяну нуктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Менә рекламага китер алдыннан без шушы ике теллек, билингваль укыту турында сөйләштек, һәм фәннән менә мин сорау биреп калдырдым. Һәрбергездән дә җавапны әлбәттә көтәм. Әгәр дә фәннән тел китсә, телебез кухня теле генә булып калмасмы? Менә депутат буларак та түгел, университет шәкерте буларак та түгел. Телне өйрәнеп була икән. Мин аны үзебезнең гаилә тарихыннан беләм. Өлкән улым Инсаф, менә Удмуртиядан, Ижаудан, әлбәттә физика, математиканы татарча укыган кеше түгел, Казанга архитектура университетына татар бүлегенә кереп, шушы ук фәннәрне татарча 5 ел укып, тәмамлап, уңышлы тәмамлап чыкты. Фәннәрне, хәтта ул фәннәрне мәктәптә татарча өйрәнмәсәң дә, хәтта вузда да өйрәнергә мөмкин. Менә үз күз алдыбызда уңышлы шундый вузда хәзер андый мөмкинлек булмаса, кайда өйрәнергә мөмкин? Әлегә бар, һәм аны тудыру да кирәк. Татарстаныбызда да өйрәнә алмасак. Беренчедән шуны әйтәсе килә. Икенчедән менә бөтен әйберне программага калдыруына да дөрес түгел. Дәүләт программалары кабул ителгәндә, алар бөтенесе менә заявочно эшләнделәр. Кем шушы программаны кирәк дип таба, татарча укытуны кирәк дип таба, теге программаны эшләү кирәк дип таба, аны бит үзе хәл итте. Койсы вуз нинди программаны тәкъдим иткән булса, ул вакытта ул кабул ителә иде, һәм хәзер аны кемгәдер сылтап калдыру шулай ук бит инде дөрес түгел. Төзелеш академиясы ничә ел инде татарча укыта балаларны. Югары математиканы Туктамышев язды. Минулла Садрислам сызма геометрия язды. Нишләптер аларга таммы? Мин ишеткәнем юк. Хәтта Тел һәм фән дигән журнал туктады. Бу нинди бу бит инде профанация дигән сүз. Менә эшләп барган югары мәктәптә эшләп утырган җиргә ярдәм бирмичә, үзебез зарланып утырган. Мәсәлән, бу ягына карагыз әле сез. Менә Ерәгә фәндә монда ул депутатларны яклап баташы. Әмма нәрсә була хәзер? Татар мәктәпләрендә тиздән табигый фәннәрне укытучы бетәчәк. Димәк, дәүләт теле турындагы канун бозылачак. Алга таба бу мәктәпләрдә татар теленең әйдәнеше төшеп калачак. Дәвер фәндә аларга мөмкинлек бирәләр шундай. Укып бетергәндә Татарстан кануннарына каршы килә. Бездә ике телдә бер дәрәҗәдә булырга тиеш. Ә без үзебез шуңар аякчылабыз хәзер чынлыкта эшләмичә. Димәк, без татар телен үзеннән-үзе бетереп барабыз. Моңар без түзеп торып буламы, юкмы? Бу Татарстан парламент тарафыннан кабул ителгән законнар чынлыкта. Аннан соң Һәм аны үтәргә тиешле органнарыбыз да бар, һәм аны үтәү мәсьәләсе. Без менә бу мәсьәләне комитетта күтәрдек. Шуңа күрә бүген сөйләшәбез бит. Менә нәтиҗәсе мондай. Күкбара районыннан һәм Балташ районыннан табигый фәннәр мәктәп укытучыларны хәзер күрше өлкәдә һәм республикада эзләп таба башладылар. Үзебездә юк.
Әле бу табигый фәннәр буенча. Хәзер төгәл фәннәр буенча гына сөйләшә башладык. Без менә төгәл фәннәр буенча. Төгәл фәннәр Белүемчә, буенча. хәзер алар русча укып, аннары татар телен өйрәнеп, аннары татар менә ничек моны хәзерге вакытта ничек корылган? Алар татарча уйлый алмаячаклар. Менә хәзер әйтә, татар теле өйрәнү программа бар диләр. Бардыр ул, әмма. Юк, сез безгә аңлатып китегез башта. Бүгенге көндә ничек укытылу алып барыла? Бүгенге көндә, мәсәлән, минем калган татар группаларында фәннәрнең яртысы яки 40% татарча укытыла, калганнары русча укытыла. Һәм алар ике телдә дә рәхәтләп уйлый да алалар, сөйләшә дә алалар, аңлата да алалар. Мин аларны да китеп күрсәтәм. Алар хәтта күрсәтәләр тыңлаган да. Аннан соң, әгәр дә мәсәлән, ул инде ике телдә дә әйбәтләп уйлый эшләшә, билинг чын икән, ул хәтта исбатлаган нәрсә ул безнең тарафдан түгел. Шитләр. Аның хәтта рухи сәламәтлеге яхшырак була, хәтта моны сәламәт яхшырак була икән. Менә безнең хәзергә андый кадрларны әзләп булса, әзерлибез. Әгәр дә без елга чыгарсак 30 укытучы, безгә математика буенча каплар өчен менә кирәкләрне тагын кирәк ашак, тагын 10 ел. Мен белән монда тагын бер нәрсәне өстәп Сезнең фикерегезгә әйләнеп кайтырбыз. Безнең бит менә кадрлар кытлыгы турында сөйләштек. Әйдәгез әле шушы мәктәп директорының фикерен белеп узык әле. Бармы ул гомумән? Бәлки әлеге проблема юктадыр. Ике телне дә камил дәрәҗәдә белүче укытучыларга шәхсән безнең гимназиядә әлегә кытлык юк. Ләкин 1-2 елдан ул үзен ачык сиздерәчәк һәм билингваль мөгаллимнәрнең кирәк булуы көн кебек ачык булачак. Элек татар-рус, рус-татар бүлекләре бар иде. Хәтерләгез әле. Алар бетерелде. Бетерүе җиңел, ләкин яңадан торгызу өчен күпме көч сарыф итәргә кирәк. Бүгенге көннән үк төгәл фәннәрне, биология, география фәннәрен ике телдә дә укыта белүче мөгаллимнәрне әзерли башларга кирәк. Үзебезнең татар галимнәрен үстерергә кирәк иде. Димәк, бүген түгел, анары белербез дә, Гөлназ. Монда сөйләшү бераз икенче якка борылып китә. Монда әйтәләр татар телендә укытмыйлар, тегеләр әйтмиләр. Бу сүз билингваль турында бара. Ул нәрсәне аңлата? Бер үк дәресне ике телдә алып бару. Ну бит бер зур группаның бер подгруппасын алып татар телендә өйрәтергә була бит инде. Шушы факультет, шушы курс кысаларында аңа кертәләр юк бит бюджетта ниде. Һәм международный рейтинг дип КФУ кудыраймы? Карасыннар әле менә чит ил принципларына, чит илдә кеше үз туган телен белми икән, ул 5 университет бетерсен, 3 докторский якласын, ул белемсез кеше дип санала. Мәсәлән, шул ук Финляндиядә швед кешесе. 2-3 тел кирәк, хәтта 5 тел. Бер үк дәресне генә түгел. Мәсәлән, география татарча, математика урысча яки киресенчә дә булган. Бераз гына аңлатып китәргә тиеш. Мин моны телләр укытыла бит. Гафуйтыгыз. Казан федераль университеты халыкара рейтинг өлкәсендә зур нәтиҗәләр бирә икән, бу безнең республика өчен, Россия өчен кирәкле күренеш. Анысы кирәк сүз дә юк. Бүгенге көндә Казан федераль университетында мин аңлатып китәргә тиешмен. Теләсә кайсы фән буенча укытучылар әзерләү буенча тәмин. Димәк, табигый фәнме ул, төгәл фәннәрме? Безнең матди фәнни методик база бар. Безнең бөтен фәннәр буенча, математика, физика, биология, химия, бөтен нәрсә бар, укытылмый гына. Безнең базалар бар. Пробиркалар бар иде. Аңлатам. Менә хәзерге вакытта безнең гыйльми совет һәм ректорыбыз Илшат Рифкатович Гафуров шундый карар кабул итте. Без урыс группаларында укый торган балаларны сайлап айырып алабыз һәм аларны татар мәктәпләре, гимназиялар, лицейлар өчен айрым әзерли башлыйбыз. Ягъни бу төркемнәрдә укыган егетләр, кызлар беренче диплом әйтик физика укытучысы булып чыга, икенче дипломы буланың милли белем бирү системасы өчен физика һәм информатика укытучысы. Без бу мәсьәлә буенча хәзер эшне башладык һәм инде хәзер группаларны төзү эше бөтен КФУның институтларында мин бу Тарих министрлыгына 2500 укытучы кирәк икән киләсе елда укучы елда өстәмә рәвештә. Шуның 580 укытучысы татар мәктәпләрендә. Татар мәктәпләренең дә 60 мең кеше укый. Хәзер шунда укытучы юк. Математика, географиядә укытырга укытучы юк. Бер елда өстәмә 580, әле аның пенсионерлары бар. Димәк, федераль университетка тагы кемгәдерме, Мәскәүгәме, Лондонгамы татар теле укытучыларын бик тиз генә чыгарга кирәк. Сез әлендә бер ничә төркем җыйгансыз.
Әнвәр Әфәнди йөзендә без университетның позициясын ишеттек. Без инде эшли башладык диләр. Әмма чынлыкта без бит элекке булган педагог университетта кайтарга тырышабыз шундый юл белән. Башта тармар иттек, анда нәкъ шулай укыталар иде. Хәзер аларны яңадан торгызып аташалар. Ул әле уңышлы буламы, юк булса билгесез. Аларга түгел. Менә бу фикергә, менә булай урыс группаны җыеп дигәнгә мин үзем каршы, чөнки анда тулы канлы татар мөхите булмаячак. Аларны бер көнгә алып җыялар анда, аларны такылдага тырышачаклар инде, ләкин алар татарча уйлый белмәячәк. Төп фәннәшен бу төп нәрсә, татарча уйлый белмисең икән, син инде татар түгел. Син татарча белмисең. Тәрҗемә итеп карасың, менә шул билгеләмәне. 5 ел русча укыган кешене сез күпме татар теленә Без аларны өйрәтәсезләр? аерып алабыз 2нче һәм 3нче курстан башлап, һәм безнең база 2 ел димәк. гимназиялар 2-3 ел бакалавр мул, яисә белгечме. Безнең бит 2 төрле формада бара, яисә магистр мул. Менә 2 елда Менә гына безнең шушы Казандан магин эшләп буламы, Әнвәр абый? Була. Без менә тулысынча ышанабыз. Без сайлап алдык Татарстанның иң көчле база гимназияларын. Бу әзерлек барачак КФУ шартларында гына түгел, бәлки КФУның база гимназияларында. Турайым алганда менә Венера, мин Әнис Батышны сезнең фикер белән шулай килешәм. Чынлап та тулы канлы белгеч әзерләү өчен теләсә кайсы университетта, миңа әйтәм, Риза әфәнде, ул булырга тиеш аерым татар төркемчәләре. Каим ул, Картыймы, ветеринар институтымы, тулы канлы, милли җанлы милләтебезнең интеллигенциясын әзерләү өчен, әлбәттә, менә бу безнең КФУ шартларында мин әйткән юнәлеш, ул бүгенге шартларда чара күрү. Шушы белгечләр әзерләүне яхшырту. Алга таман сүздә юк. Аерым төркемнәр булырга тиеш. Һәм алар безнең милләтебез өчен зыялылар әзерләүче юнәлеш. Аңлашылды, Әнвәр абый, менә милли кадрлар әзерләү өчен бюджет урыннары бүленмейме? Элек ничек алып барылайды, гомумән алганда милли кадрлар әзерләү ничек алып барылайды? Бәлки Башкортстан белән чагыштырып, башка күрше республикалар белән бирә бүләк, үзе төркемнәр ача тарихка да бирәтелгән. Татарстан үзе федераль университетка эшли бит әле акчаны. Башкортстан үз университетларын федераль үзәккә бирмәде. Калдырды. Анда баш университет бар, баш педагогия университет, бөтенесе баш анда. Берсе дә федераль университет түгел. Алар үзләренчә Безнең эшләп бара. катастрофик хәлдә укытучылар. Безнең бит инде вазгыять шушындый, без хәзер нәрсә эшли алабыз? Менә хәзерге вакытта булган әйберне сакларга кирәк, мөмкин булганда. Димәк, менә минем өчен сакларга сез үзегез әйттегез, сез инде 3нче курста укыйсыз. Чираттамы, 1нче курска кабатны оештырып була. Чөнки Татарстан менә шушы 15 меңлек стипендияләрне институтларга бирде. Әгәр дә ул стипендияны биргәнче шул татар төркеме ачу өчен бирсә, нәрсә начар булыр имени? Менә шуны оештыру өчен сез әйтегез, аларга булган нәрсә эшләргә кирәк. Менә сезгә әйтәм тагын бер кат. Менә гел ауга гына чыгарга ярамый. Инде безнең уңышларыбыз бар. Узган уку елында без министрлыклар берлектә безнең федераль университетның бүтән белгечләре буенча 200 булачак укытучыны 15 мең стипендия түләп кабул иттек. Бүген без аларга ай сайын 15 мең стипендия түләбез. Алар белән аерым эш алып барабыз. Алар өчен өздексез практика базалары булды. Һәм сертификация да уздырасыз, шулай бит? Әлбәттә. Менә бу шулай бер юл бит инде бу, шулай. Сертификация таләп итү законның мөмкиндә. Алар татар түгел, ләкин алар физика, математика, биология. Әгәр татарча укытмыйлар нәрсәгә? Татарстан хөкүмәтенең заявкасы буенча бара бу. Әнвәр балалар татарча укытамы? Булар татар төркемнәренә кабул ителде 200. Булар татарча укыта. Монысы да сөендерә инде. Нишләп юк дип кенә булмый, булган әйберне бар дияргә кирәк, шулай бит? Кирәк һәм үстерергә кирәк. Алар бит татарча укымыйлар. Юнысы укымасын, Әнис Фатович. Татарча укымагач, алар бит татар укытса булмаячак. Димәк, укытучылар өчен бар, татар теленә акча жалко. Шулаймы Татарстанга? Менә мин сезгә тагын бер кат әйтәм. Казан федераль университеты шартларында бүгенге көндә 2 телдә эшли алырлык укытучылар әзерләү эше бик яхшы бара. Менә Гөлнас барган кирәк. Менә монда аңламау дигән әйбер бар. Менә Гөлнас әйтәсез. Билингвал сүз нәрсә дигән сүз? Әйтен менә мин математика юк. Бер-берегезне аңламыйсыз. Менә Ирек әфәнде. Чөнки монда бит төгәл фәннәр турында сүз бара. Юк, менә Гөлнас әйтә. Билингвал дигән сүзне ул безгә нәрсә дип аңлата? Янәсе математика укытучысы дәрестә математика фән һәм татарча һәм урысча аңлата. Без барыбыздан моны аңладык. Сезнең фикерегезне ишеттек. Сез әлбәттә безнең татар милли педагогикасы фәнни үзәген оештырган, сез үзегезнең эшегез турында сөйлисез. Һәм монда сөйләр. Шуның өчен җавап бирә. Шуның өчен җавап бирә һәм шуның өчен сөйли, аңлашыла һәм сезнең кайгырыгыз да аңлашыла. Миңа кадерле үземнең туган телем. Әгәр дә ул юк икән, миңа гомуми укытучылар дөрескә кирәкми. Миңа башта үземнең туган телемдә укытучылар кирәк.
педколлективның жетекші директорларда, муниципаль хакимиятта аңғыралықтан құтылырға тиіс. Бір тілі була алмайбыз біз. Бір тілі кіші ол компетентлі түгел. Бір тілі кіші, бір гына тілі кіші ол бик шиклі кіші. Рәхмәт, хөрмәтле кунаклар, безнең вакытыбыз ахырына якынлашты. Менә Әнис абый, тагын бер сорау калды сезгә. Әгәр дә без билингваль турында сөйлибез, гомумән бит ул төгәл фәннәр күбесенчә хәзер инглиз телен таләп итә, компьютер инглиз телендә. Без полилингваль турында да сөйләшергә тиешбез. Билгеле. Алар татар телен сайларлармы соң? Сайлаячаклар. Чөнки инде менә минем нихәтле студент, алар татар төркем бетерделәр, алар эшләр теләсә кайсы мәктәптә русча тарша укыталар. Хәзер безнең бәла урыс телен белмәү, татар телен белмәү, аларның мөхитлары русча. Мен карап карагыз, аларның интернеттагы язмаларын русча барабар саттар, укыйлар. Рәхмәт, алар барысы да русча укыталар, тарша укыталар. Безгә шушы проблеманы хәл итүдә нәрсә таяну ноктасы булырга мөмкин, Ирек әфәндем? Әлбәттә, беренче чиратта аңлашу, кызганыч хәл. Без бит инде горурланырга телибез университетыбыз белән дә, мәгариф министрлыгы белән дә. Әмма бүгенге көндә аңлашылмаучанлык беренче урында тора. Бер университетта, сез бит бер университетта эшлисез, ике университетта түгел, ике ярда торган кебек сөйләшә, хәтта шул ук мөгаллимнәр. Шуңа күрә аңлашылмаучанлык беренче чиратта безнең карап торган уку йортыбыз калды университет. Без аның горурланырлык һәм безгә тиешле продукт бирә торган уку йорты булуын телибез. Бу мәсьәлә күтәрелде безнең комитетта. Димәк, аның бу сөйләшүнең дәвамы булырга тиеш һәм иң мөһиме нәтиҗәсе булсын. Нәтиҗәсен без барыбыз да көтеп калабыз. Кадрлар барысын да хәл итә диләр. Шуны онытмыйк. Сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.